Шундый матур, моңлы жырларыбызга күпме композиторларыбыз канат куйганнар, жан өргәннәр. Әгәр дә бүген шуларның кайберләрен искә төшереп китмәсәк, алар безгә рәнҗеп ятырлар шикелле. Сәлих Сәйдәшев, Нәҗип Җиһанов, Җәүдәт Фәйзи, Александр Кольчурев, Мансур Музафаров һәм инде менә исәннәре Алланың биргәненә шөкер. Мең рәхмәт аларга. Алар татар моң дәрьясына үзләренең бик зур өлешләрен керткәннәр. Инде хәзер дөньядан киткән, бүген безнең арабызда булмаган җырчыларыбыз, композиторларыбыз истәлегенә багышлап бер мөнәҗәт әйтеп куям. Бу мөнәҗәтем аларга дугам булып яңрасын. Cennet bular Musa, sina cennet bular Musa, kılgan izgelegen bulsa. Rabbim Allah'ım dedi Musa, cennet bular miken nina, sina cennet bular Musa, sina cennet bular Musa, atam anam razı bulsa. Rabbim Allah'ım dedi Musa, minna cennet bular miken, sinna cennet bular Musa, sinna cennet bular Musa, kız tuğanın razı bulsa. Rabbim